Белемнәрне кешеләргә таратырга кирәк. Америка Кушма Штатларының иң күренекле фикер ияләренең, язучыларының берсе Ральф Эмерсонның әсәрләре бүгенге программаның асылын тапшыра. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Без сезгә бик күп кызыклы яңалыклар әзерләдек. Алдагы минутларда. Татар телен яхшы бел, татарча диктант ничек узды? Үсеш өчен бары да яңа үсеш нокталары кайда ачылды? Укытучы өчен Оскар Казан укытучысы 1 миллион долларга дәгъва кылучылар исемлегенә ничек кергән? Татарстанда татарча диктант узды. Бу белем бирү акциясе татар телендә әдәби текст язарга әзер булган барлык теләүчеләр өчен үткәрелә. Өстәвенә анда катнашу өчен кайсы милләтең әһәмияте юк. Диктантны республикада яшәүче башка халыклар вәкилләре дә татар телен күптән түгел өйрәнә башлаган чит ил кешеләре дә яза. Акциягә бөтен Россиядән, башка илләрдән татарлар да кушылды. Бөтен дөнья буенча 1 миллионга якын кеше үз грамоталыгын тикшерергә булды. Алар сафына мин дә эләктем. Акция 3 көнгә исәпләнгән иде. Беренче көнне диктант Татарстан һәм Башкортстаннан, икенчесендә Россиянең башка төбәкләреннән, ә инде өченче көнне Россиядән читтә яшәүчеләр өчен билгеләнгән иде. Безнең иҗади төркем татар телен өйрәнү бишеге Казан дәүләт университетында булып кайтты. Монда лингвистик фәннәр генә түгел, төгәл фәннәр өчен кадрлар әзерлиләр. Диктант язу өчен парталар артына кемнәр утырганын алга таба сөйләрбез. Әткәм-әнкәмнең теле. Мөгаен Татарстан Республикасы җирләрендә яшәп, бу бөтен дөньяга танылган татар җырын ишетмәгән кеше юктыр. Бу танылган татар шагыйре, татар шигъриятенә нигез салучы Габдулла Тукай юллары. Шулай итеп, тантаналы рәвештә Бөтендөнья татар диктантын язу башланып китте. Төп мәйданчык итеп Казан федераль университетының Филология һәм мәдәниятара коммуникацияләр институты булды. Шулай ук чара Татарстан башкаласының оешмаларында һәм барлык югары уку йортларында узды. 11-12 сентябрьдә теләгән һәркем диктант язып белемнәрен тикшерә алды. Беренче көнне Татарстан һәм Башкортостаннан бар теләүчеләр яздылар, икенче көнне башка төбәкләрдән, ә өченче көнне чит ил кешеләре. Тирән тойгылар белән тирән, тирән тойгылар. Татарча диктант акциясенең тарихы 2015 елда башлана. Бөтен дөнья акция ел саен үткәрелә. Чарага әзерлек һәм, әлбәттә, кызыклы һәм уникаль текстны сайлау мөһим. Татарстан һәм Башкортстаннан катнашучылар быел диктантны танылган татар язучысы, фольклорчы Гомәр Башировның әсәрләреннән алынган ике өзек буенча язды. Россия регионнарыннан катнашучыларга татар шагыйре һәм язучысы Ибраһим Сәлахов әсәреннән алынган өзек тәкъдим ителде. Бүгенге текстның темасы турында әйтсәк, беренчедән бу текстның авторы турында әйтик инде. Темасына күчкәнче, бу текстның авторы Гомәр Бәширов, безнең танылган язучыбыз. Аның тууына 120 ел быел, шунда юбилей елы Гомәр ага Бәшировның. Һәм без аның Чишмә моңы ничек җыр булды дигән текстыннан дип әйтик, язмасыннан, ул аның әдәби әсәр түгел, ул язма, язмасыннан бер өзек алдык. Бүгенге менә, димәк, чишмә турында, туган җир турында, туган як турында, гомумән, шундый темага багышланган бүгенге текст. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов һәм Филология һәм мәдәниятара коммуникацияләр институты директоры Рәдиф Җамалетдинов үз белемнәрен тикшерергә теләп, шәкертләрчә парта артына утырып, үзләре дә чарада катнаштылар. Беренчедән, мин үземне әкияти татар дөньясында шундый мөхиттә тойдым менә бу юлы. Һәм бик сөендем инде менә битараф булмаган шуның кадәр милләттәшләребез бар икән безнең матур татар телебезгә. Диктантны язу миңа авыр булмады. Беренчедән, Гомәр ага ул безнең Казан арты кешесе. Шуңа күрә безнең сөйләм диалектлары һәм менә сөйләмдә куллана торган сүзләр төрлелеге бер төрлерәк безнең. Миңа шуңа күрә җиңел булды. Миңа калса, беренчедән, без бүген менә бу чараны, аны күпмедер күләмдә тел бәйрәме буларак кабул итәбез. Без яңадан үзебезнең телебез турында уйланабыз, безнең татар теленең орфографик кагыйдәләре турында уйланабыз. Чараның уникаль атмосферасын саклап калып, күргәзмә дә әзерләнгән иде. Гарәп руналары каллиграфиясе стилендә язылган картиналар, Татар китабы йортыннан алынган китаплар, экспонатлар җанланган кебек. Сәйф Сараиның Гөлистан бит-төрки әсәреннән өзек нигезендә гарәп каллиграфиясен әзерләгәндә материал өйрәнелде, хәтта Лейденнан әлеге әсәрнең сканерларган төп нөсхәсе дә табылды. Бу чарага Татар китабы йорты әзерләде махсус күргәзмә, Имля исемле күргәзмә. Быел бит инде диктантның темасы да бәйле орфография, имля тарихы белән, язу тарихлары белән. Без менә шундый мәгънә сорап теләр идек, хәтер мәгънә, хәтер дигән мәгънәне. Чөнки диктант хәзерге кирилл язуын диктант язган вакытта без истә тотарга тиеш безнең татар теленең менә 1000 ел дәвамында төрле орфографияләр кулланганлыгын. Менә шул моментны истә тоту безгә үзебезнең тарихыбызны тирәнрәк аңларга, язуыбызның кагыйдәләрен тирәнрәк аңларга мөмкинлек бирәчәк дип саныйбыз. 2021 елның максаты акциягә миллион кеше җәлеп итү. Моның өчен уңайлы шартлар тудырылды. Диктантны беренче тапкыр ике ысул белән язырга мөмкин иде. Кәгазьдә яки өйдә утырып компьютерда. Моның өчен платформада теркәлеп, онлайн диктант җибәрергә кирәк иде. Татар диктанты чынлап милли берләштерүче бәйрәмгә әверелде. Татар тарихын, татар телен һәм милли үзенчәлекләрне саклап калу. Акция үзенең төп максатларын үтәде дип әйтергә була. Татарстанда бу уку елында 114 үсеш ноктасы мәгариф үзәге ачылды. Республикада мондый үзәкләр саны 253-кә җитте. Үсеш нокталары мәгариф милли проектының Заманча мәктәп федераль проекты ярдәмендә барлыкка килде. Мәгариф үзәкләре авыл мәктәпләрендә я кече шәһәрләрнең уку йортларында ачыла. Буларның барысы да халкы аз булган муниципалитетларда яшәүче балалар, шәһәр лицейлары һәм гимназияләре укучылары белән укуда тигез мөмкинлекләр алсын өчен эшләнә. Мәктәпләрдә алар яңа җиһазлар ярдәмендә табигый, фәнни һәм технологик юнәлештәге күп кенә фәннәр буенча белем ала ала. Балалар тикшеренү, проект эшчәнлеге белән шөгыльләнә ала. Физика, химия законнарын гына үзләштереп калмыйча, интеллектуаль турнирларга, олимпиадаларга да әзерләнергә мөмкинлек бирә. Эльвина Минабудинова Арча районында яңа үзәкләр ачу тантанасында булды. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. 1 сентябрь көне каләмнәр, дәфтәрләр һәм көндәлекләр яңа сыйныфка баручы балалар, ә кемдер үзенең иң беренче сыйныфка һәм аларның әти-әниләре уңыш дулкынында балаларны мәктәпкә җыялар. Яңа 2021 уку елы башланды. Арчаның икенче урта гомуми белем бирү мәктәбе дә үзенең укучылар алдыннан кабат ишекләрен ачты. Мәктәп шактый бая тарихка ия. Аның тарихы 1932 елда ук башлана. Ул вакытта Арчаның ике сыйныфлы башлангыч мәктәп ачыла. Киләсе елда мәктәп үзенең 90 еллыгын бәйрәм итәчәк. Хәзерге вакытта мәктәп Арча муниципаль районда иң уңышлардан санала. Анда 658 укучы белем ала. Уңышларыбыз зур, сез аларны менә бу стендта күрә аласыз. Шулай ук безнең мәктәбебез педагоглары балаларда фәнни эзләнү күнекмәләрен үстерү өстендә эшлиләр. Күп кенә фәнни гамәли конференцияләр, конкурсларда катнаша укучыларыбыз һәм анда призлы урыннар яулыйлар. Мәктәп яңа булмаса да, бүгенге көндә анда камилләштерү буенча эшләр алып барыла. Белем бирү өчен тагын да уңайлырак шартлар барлыкка килә. Яңа уку елында барлыкка килгән шундый яңалыкларның берсе Үсеш ноктасы проекты. Бүген районыбызның 5 мәктәбендә шушындый үзәк, Үсеш ноктасы ачылды. Алар химия, физика, биология фәннәре буенча кабинетларда ремонтлар ясалды, яңа оборудование кайтты. Укытучыларыбыз белемнәрен күтәрделәр, алар өчен укыту оештырылды. Билгеле инде бу яңалык булып тора һәм укытучыларга яңа технологияләр кулланып, менә шушы яңа кайткан оборудование, җиһазларны кулланып эшләргә, яңача эшләргә этәргеч булачак. Үсеш ноктасы үзәкләрен булдыруның максаты укыту һәм тәрбиянең яңа ысулларын, төп һәм өстәмә гомуми белем бирү программаларын, табигый, фәнни һәм технологик юнәлешләрне үзләштерүне тәэмин итә торган белем бирү технологияләрен гамәлгә кертү. Включаете амперметр и вольтметр в электрическую цепь, что нам нужно учесть? Кто помнит? Полярность. Полярность нужно учесть. Арчаның мәктәбендә әлеге проектны тормышка ашыру өчен кайбер үзгәрешләр кертелде. Физика, химия, биология кабинетлары ремонтлар эшләрен үткәннәр. Яңа җиһазлар сатып алынган. Хәзер кабинетларда практик эшчәнлек өчен барысы да бар. Эти датчики помогут нам на лабораторных работах, например, определить, какой кислорода в воздухе. Әлеге проектны тормышка ашыру нәтиҗәсендә балалар алган теоретик белемнәрен ныгытып, өйрәнелгән белемнәрне практикада күрә алачаклар. Здесь теперь собрана электрическая цепь, аналогичная тому, которую мы собирали при проведении опытов. Мәктәп укытучылары кирәкле яңадан әзерлек 36 сәгать күләмендә квалификация күтәрү курсларына уздылар. Хезмәтсез генә балаларны теоретик белемнәргә өйрәтү һәм аларны яңа җиһазларда күрсәтер өчен. Вы будете в этом году химию изучать, а химия – это наука о веществах. С веществами происходят разные изменения. И вот эти изменения мы будем рассматривать при помощи различного оборудования. Точка роста – это... Үсеш ноктасы ул яңа заманча мәктәпкә җитди, җаваплы адым. Ул безнең укучыларга яңа белем, осталык бирәчәк. Ә иң мөһиме, балаларыбызга бик файдалы һәм кызыклы булачак. Яңалыклар ярдәмендә укучылар белем алу процессына тирәнәя алачаклар. Мәктәп киләчәккә юл салучы, балаларның күбесе мәктәп елларында үз һөнәр сайлау турында уйлана. Бу шактый авыр юл, үз мәнфәгатьләрен һәм мавыгуларын исәпкә алу мөһим. Хәзер мин химия белән шөгыльләнәм. Ул миңа бик ошый, чөнки ул шундый мәшәкатьле. Проектны тормышка ашыру өчен Арча мәктәбенә 1 миллион сумга якын акча бүлеп бирелде. Миллион ярымга якын сумга җиһазлар алынды. Хәзер вакытта Татарстан Республикасында 100дән артык үсеш нокталары мәгариф үзәге ачылды. Яңа уку елында тагын 114 үзәк ачу планлаштырыла. 2024 ел азагына кадәр республиканың авыл җирендә һәм кече шәһәрләрендә урнашкан тагын 388 гомуми белем бирү оешмасы үз мәйданнарында үсеш ноктасы үзәкләре ачылачак. Казан математика укытучысы педагоглар өчен махсус премия финалына чыкты. Премия дәрәҗәсе галимнәр арасындагы Нобель премиясе я кинематографистлар өчен Оскарга тиң. 1 миллион сумлык премия нинди казанышлар өчен бирелә? Бу хакта Нияз Рахман кызыклы тәнәфес рубрикасында сөйләр. Исәнмесез, бер атна вакыт артта калды һәм без сезнең белән кабаттан очраштык. Интернетта ниләр булган соң? Бу хакта алга таба. Көтелмәгән тикшерү. Приморье төбәге губернаторы Олег Кожемяко озакка сузылган мәктәп төзелешен үзе барларга була. Тик менә эш кайнап торырга тиеш урынга аны ябык капка алдында лыгыр исерек каравылчы каршы ала. Хәтта губернаторны кертәм дип капка белән бергә егыла. Түрә исә биредә бернинди эш бармаганын аңлап ала. Каравылчыны сүгә, аннары чират подрядчы оешмага да җитә. Сезнең белән башка эшләмәячәкбез дип хәбәр итә Олег Кожемяко. Бу язманы ул интернетка куя, ә каравылчының матур егылуын бөтен Россия күрә. Кем эшләми, шул эчә булып чыга. Тут просто работы нет. Световой день стоит, вообще никакого, ни одного человека нет. Ну подавайте фас на него, как на недобросовестного пользователя. Что с ним разговаривать? Ә менә Казан укытучысы 1 миллион доллар акчага лаек булырга мөмкин. Эш шунда ки, башкаланың 11 дип аталган гимназиясе директоры Алмаз Хамидуллин укытучылар өчен Оскар дип аталучы Global Teacher Prize премиясенә дәгъва кыла. Аны эшмәкәр Самни Варки оештыра. Иганәчеләр арасында төрле эшмәкәрләр һәм сәясәтчеләр бар. 8000 катнашучы арасыннан финал өлешенә 50 укытучы эләгә. Шулар арасында безнең Алмаз да бар. Талантлы укытучыга ни өчен игътибар итәләр соң? Алмаз 10 ел дәвамында мәктәптә укыта. Башта Түбән Камада, ә хәзер Казанда. Аның шәкертләре төрле халыкара олимпиада һәм бәйгеләрдә җиңүче. Ә быел укучылары Гонконгның иң дәрәҗәле вузларының берсенә кергән. Җиңүчегә 1 миллион доллар акчалата приз каралган, ләкин аны ел саен 100 мең доллар итеп бирәчәкләр. Алмаз Хамидуллин җиңсәм авыр хәлдә калган укытучылар өчен фонд булдырачакмын ди. Уңышлар аңа. Минемчә, туган телне безнең татар балаларына да, безнең рус балаларына да инде иң мөһим вазифа ул татар телен яраттырырга. Шуның өчен безнең төп максат татар телен сөйләшү, белү дәрәҗәсенә балаларны күтәрү. Бу атнага әзерләп куйган яңалыклар менә шул иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез дә яңалыкларыгызны безгә җибәрә аласыз. Социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбыз хәзер экранда. Кызыксынучан булсаң, күп белерсең, дип әйткән борынгы фәлсәфәче Сократ. Кызыксынучан булыгыз. Киләсе атнада күрешербез.